bulatны камыр иткән бар микән? Озын юл очына чыккан бар микән? Демир караш булатны камыр иткән осталар, озын юл очына чыккан саудагар. Арка авылның утыннан ат утлаткан бар микән? Тибенгесен тирләтеп төнлә юрткан бар микән? Арка авылның утыннан ат утлаткан карванчы, тибенгесен тирләтеп төнлә йөрткән юлавышы. Yalnız jigen var mıken? İdil bilen jayıkны